Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ecmaîn, amma ba'd. Ushbu dunyolarni yo'qdan bor qilib, bizlarni eng ko'rkam ravishda yaratgan, har doim o'zining eksiz-cheksiz ne'matlari bilan ne'matlantirib turuvchi Janobi Haq Alloh subhanahu va taologa eksiz-cheksiz hamd sanalarimiz, shukronalarimiz bo'lsa yarar edi. Hamda suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ko'ngillarimizning to'rlaridan chiqib turgan salovat sharifalarimiz erishsa yarar edi. Alhamdulillah, hurmatli din qardoshlarim, endi Ramazon oylarimiz davom eta hamda endi Шушы Рамадан айларында, җомга көннәрендә Аллаһ Тааляның рәхмәте белән без сезнең белән монда җыелыштык. Аллаһ Тааля һәрбер килгән адымнарыбыз саен кимчелек гөнаһ хаталарыбыздан арынырга насыйплардан әйләсен һәм дә шул ук адымнарыбыз саен инде изгелекләребезне, хәсәнәтләребезне арттырырга насыйплардан кылсын. Хөрмәтле дин кардәшләрем, инде без сезнең белән Рамадан ае хакында сөйләшүләребезне дәвам итәбез. Бүген сезнең белән бер озынча гына бер хадис укып китәбез иншаллаһ. Инде башка без инде күп әйберләрен сөйләшеп киткән мәсьәләләрдән инде кайбер әйберләре кабатлау кебек булыр. Кабатлауда инде һәрбер мусульманга күп файда бар. Һәм дә бигрәк тә инде хәдиснең соңгы өлешенә тукталып китәчәк без күркәм бер мәсьәләләрдән. Бу инде Сальман радияллаһу анһудан килгән хәдис шәрифендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان. Şaban ayının axırғы günlərində deyib Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi və səlləm bizə şuşunday xəbər verdi deyib. Ya eyyuhan nasu qad azallakum şehrun azimun mübarakun. Ya kişilər dey, sizni dey күләгәсе белән инде каплап килә бөек бер булган газим һәм дә мөбарәк булган бер ай. Чынлап та бу айыбыз инде безгә килеп җитте. Шәһрун фихи ләйләтун хайрун мин әлфи шәһр. Һәм дә бу айда ди шундый бер кич бар ди, кичә, Кадер кичәсе хакында сүз бара әлбәттә. 1000 айдан да хәерлерәк булган бер кичә бар ди. Бу көнне инде бу кичәне иншаллаһ инде без сезнең белән бергәләшеп Рамадан аеның соңгы 10 көннәрендә 10 көнлегендә эзли башлыйбыз. Инде иктикафларга кереп иншаллаһ шушы мөбарәк кичәләргә һәммәбезгә Аллаһ Тәгалә ирешергә насыйплардан кылсын. شهر فيه جعل الله تعالى صيامه فريضة وقيامه ليله تطوعا. Allah Teala şuşu ayda di ураза тотуны фарыз кылды ди. Һәм дә төннәрендә кичләрен шушы ястү намазларыннан соң инде таравих намазларын кылу безгә нәфил сөннәт гамәл булып кылды ди. Чынлап та Аллаһ Тәгалә шушы фарыз уразаларыбызны җиренә җиткезеп тотып чыгара һәммәбезгә насыйплардан кылсын. من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه. كم دا كم شو айда бер фарыз кылып Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә якынлаша икән, Аллаһ Тәгаләгә якынлаша, башка айдагы бер фарыз кылып якынлашкан кебек, ягъни башка айдагы фарыз кылган савапка ирешер ди. ومن أدى فريضة فيه كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه. Кемдә кем шушы айда Рамадан айында бер фарыз гамәл кылса ди, башка айларда 70 фарыз гамәл кылган кебек савапка ирешер иншаллаһ. Ва хуа шахрус сабр. Һәм дә бу ай әлбәттә сабырлык аедыр. Ва сабру thawабухул җанна. Һәм дә сабырның каршылыгы җәннәттер. Шушы сабыр итеп сабырлык белән тоткан уразаларыбызның, сабырлык белән кылынган таравих намазларыбызның каршылыгы ни булачак иншаллаһ? Җәннәт. Һәммәбезгә дә җәннәтләргә ирешергә Аллаһ Тәгалә насыйплардан кылсын. Ва шахрул муасат. Бу изгелек кылу аедыр. Ва шахрун яздаду фихи ризқул муъмин. Бу ай мөминнәрнең ризыкларының арттырыла торган аедыр. Бәрәкәт килә бу айларда. Әйттек, өстәлләребездә инде ризыкка урын калмый. Инде холодильникларыбыз да инде тулып ишекләре ябылмаслык дәрәҗәгә җитә. Ман фаттара фихи саиман кана лаху магфиратан лизунубихи. Кемдә кем шушы айда ураза ачтырса кешегә, ураза тотучыга ифтар кылдырса, аңарга ди кылган гөнаһлары өчен ди бу кәфәрәт булыр ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә кылган кимчелек гөнаһ хаталарын гафу итер. Ва идка ракабатуху минән нар, һәм дә җәһәннәм утыннан котылыр ди. Ягъни ифтар кылдырсагыз кешегә ике шатлыклы хәбәр. Беренчесе булды кимчелек гөнаһларың ярлыкана, икенчесе булды исә җәһәннәм утыннан котылу хәбәре бар. Һәм дә буның белән генә бетми әле, өченче хәбәре дә шатлыклы бар. Ва кана лаху мислу аҗрихи мин гайри ан юнкаса мин аҗрихи шәйун. Һәм дә ураза ачтырган кешенең савабы да ул кешегә бирелер. Һәм дә ураза тоткан кешенең савабыннан алынмас. Яки ул кешенең, ягъни ул кешенең савабы әзәйтелмичә, шул ук микъдарда авыз ачтыручыга да Аллаһ Тәгалә савабын бирә. Юатиллаху хаза ас-саваба ман фаттара саиман аля мазака мазакати лабанин ау ширбатин мин маин. Һәм дә шушы ук савапка ирешер шул кеше, ягъни тулысынча өстәл тутырып ашатмасаң да ураза тотучыны бер сөт белән булса да, су белән булса да ифтар кылдыртсаң, авыз ачтыртсаң кешегә, Аллаһ Тәгалә шул ук савапны сиңа бирер дип пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм дә шулай ук ва ман ашбаа саиман сақаху мин хауди ширбатан ла язмау хатта ядхулал җанна. Һәм дә берәр кеше шулай авыз ачтырса ураза тотучыга, Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә шундый бер судан эчерер дигәне, шушы суны эчкәннән соң кеше җәннәткә кергәнчегә кадәр һич сусау тоймас ди. Ягъни ишәсе килмәс, шушыны эчкәннән соң инде рәхәтлек табыр. Ва хуа шахрун әүвәлүһу рахма. Һәм дә бу ай ди, әүвәлге 10 көне ди рәхмәт көннәре, менә хәзер инде бара торган көннәребез тәмамланып килә торган 10 көнлегебез рәхмәт көннәредер. Ва әүсатуху мәгъфира. Икенче 10 көне уртадагы булган 10 көннәре, башланып киләчәк 10 көннәребез Аллаһ Тәгаләнең мәгъфирәт, гафу итү көннәре. Ва ахируһу итқун минән нар. Һәм дә ахыргы 10 көне җәһәннәм утларыннан котылу көннәре. Әйттек, һәрбер көнендә дә бар рәхмәт. Рамазан аеның һәр көнендә рәхмәт бар. Һәр көнендә гафу итү көннәре, һәр көнендә дә җәһәннәм утыннан котылу көннәре бар. Әмма бигрәк тә инде шушы көннәр аерылып тора торган, ягъни беренче көннәрендә инде рәхмәте күбрәк, икенче уртадагы 10 көннәрендә мәгъфират күбрәк, ахыргы 10 көннәрендә исә җәһәннәм утыннан котылу күбрәк. Һәм дә инде безнең менә килеп җиттек, бүгенге тукталып китә торган мәсьәләбез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Фастагфиру фихи мин арбаати хисал". Шушы Рамазан аенда ди, 4 хисал, 4 әйберне арттырыгыз ди. Хисал дигән сүз бында, хөрмәтле җәмәгать, фазыйләтле гамәл дигән мәгънәдә килә. Ягъни изгелек дигән сүз белән килә, аңлатмасы килә шушында. 4 хисал, 4 изгелегегезне арттырыгыз ди. Хөрмәтле җәмәгать, Рамазан аеның инде бүген 9-нчы көне. Әле күптән түгел генә Рамазан ае башланып көтә дип әзерләнә идек. Бүген Рамазан аеның 9-нчы көне. 5-6 сәгать калды, бу көндә үтеп китә, ифтар вакыты җитә. Иртәгәсе көннең кояш батуы белән беренче 10 көнлек тә беткән була. Ягъни инде шимбә иртәгә көннең кояш батуы белән мәгъфирәт көннәребез, уртадагы 10 көннәр башлана. Аңарга тагын 5 көн өстәлсә, Рамазанның яртысы беткән сүз бит инде. Анда инде аны үткәннән соң инде таудан тәгәрәп төшкән кебек тәгәри башлыйбыз аска таба. Хөрмәтле җәмәгать, уйланып карыйк, Рамазан аеның 1/3 үтте бит инде. Кичә генә башладык. Кичә генә тота башладык. Рамазан ае үтә. Һәм дә шушы көннәрне Ал теге аятта да Аллаһ Тәгалә әйтеп китте бит безгә, Айяма мә'дуда, Бакара сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтте, көннәр санаулы көннәр генә. Безгә җиңеллек булсын өчен әйтте, авыр тоймагыз дип, көннәр җиңел генә дип. Һәм дә икенче ягы бар бу аятның. Хөрмәт итегез шушы көннәрне, алар бит санаулы гына, санаулы гына. Шушы көннәрне кулланып калыгыз, я кулларым, алар бит айяма мә'дуда, санаулы гына көннәр сезнең өчен бирелде. Шуңа күрә шушы фазыйләтле гамәлләрне арттырырга кирәк. Шушы фазыйләтле гамәлләрне кылмасак, хөрмәтле җәмәгать, кыямәт көнендә пошман булабыз. В убытке будем, әгәр дә бу изгелекләрне арттырмасак. Әйе, фарызларыңны кылсаң, иншалла, җәннәтле буласың. Әйе, харамнардан тыела, тыела икән кеше. Һәм дә бөтен фарызларын үти икән. Җәһәннәм утына кермәдән җәннәтле булачак иншалла. Моның хакында кичә таравих алдындагы дәресебездә дә без бу вәгазьне укып, бу хәдисләрне укып киттек. Әмма, хөрмәтле җәмәгать, җәннәтнең бит дәрәҗәләре бар. Ва ликуллин дәрәҗәтун мимма амилу Аллаһ Тәгалә әйтә, һәр берегезгә гамәлләрегезгә карата дәрәҗәләр бар. Соңсыз дәрәҗәләр, соңы булмаган дәрәҗәләр бар. Җәннәткә кердең, карыйсың, абыең синнән өстен дәрәҗәдә. Җәннәткә кердең, күршең өстен дәрәҗәдә синнән. Гомер буе ярышып барган дустың өстен синнән. Син бу дөньяда аның белән ярыштың, сәгатем кыйммәтрәк булсын дип, машинам кыйбатрак булсын дип, йортларым олырак булсын дип, этажлары күбрәк булсын дип ярыштың. Ә ул синнән өстен җәннәттә. Ни өчен өстен синнән? Чөнки шушы дүрт савапны күбрәк эшләде. Шушы гамәлне күбрәк кылды. Утырасыздыр инде, чистый хәзрәт, әйт инде, нинди дүрт әйбер инде ул дип. Әйт инде чистый. Әз генә интрига булсын дип, теге тәме тәмлерәк булсын дип аңлатам, хөрмәтле җәмәгать. Дүрт гамәлне күбрәк кылды. Яки таравих намазларыннан 8-дән качмады, 20-не укып бетереп китте. Әйе, әллә уйлыйсызмы, 8 укыдым да 20 укучылар белән бер дәрәҗәдә булырмын дип уйлыйсызмы? Юк, хөрмәтле җәмәгать. Моны инде узган җомгада сөйләштек. Савап күбрәк эшләде, садакасын күбрәк бирде, изгелек күбрәк кылды, намазларын күбрәк кылды, зикерләрен күбрәк кылды, синнән өстенрәк дәрәҗәдә. Әйтергә теләрсең дә, я Раббым, кире кайтара алым мине шушы дүрт әйберне күбрәк әйтим әле, таравихны 20-гә укып бетерим әле дип. Юк диячәк Раббыбыз. Изгерәк, изгелек күбрәк кылыйм диячәксең, уйлыйчак, юк диячәк Раббыбыз. Чөнки ахирәт гамәл җире түгел, ахирәт җаза алу җире. Җаза, ягъни каршылык алу җире. Гамәл шушы дөньяда кылына торган җир. Гамәлләребезне шушында кылабыз. Җазабызны исә ахирәттә алабыз. Җаза теге җаза булсын дип теге начар мәгънәдә генә түгел, җаза каршылык дигәнне аңлата. Җазаның хәерлесе дә була. Җазакаллаһ хайр дибез мәсәлән кешегә. Җазаның хәерлесе сиңа булсын дип дога кылабыз аның өчен. Җазаның шәрре дә начары булырга мөмкин. Шуңа күрә кыямәт көнендә изгелегең өчен хәерле җаза алачаксың, начарлык кылган өчен начар җазасын аласың. Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә дә хәерле җазалар гына алырга насыйплардан кылсын. Һәм дә шушында ахирәттә җаза алабыз. Гамәлләрең ярдәм итми. Ла илаһ иллаллаһ җәннәттә әйтсәң дә дәрәҗәң артмый артык. Әйтә аласың, әйе, беркем дә сиңа каршы килмичәк, әйтерсең, әмма савабын алмыйчаксың шушы сүзләр өчен. Бу дөньяда исә савабы бар шушы сүзләрнең. Шуңа күрә форсат бар икән, форсат дөньясында яшибез. Менә форсатлардан кулланыйк. Менә мин сезгә тагын хәзер бер форсат өйрәтеп китәм шушы җомгада, хөрмәтле дин кардәшләр. Рамадан ае бик рухлы ай. Без рухияният дөньясы хакында сөйләшәбез. Әмма бер теге сөйләшү белән генә калмасын, гамәл ягы да булсын. Гамәл кылабыз, әйе, таравих намазлары кылабыз, уразасын тотабыз, Коръән укыйбыз. Әмма тагын бер әйбер өйрәтәм сезгә бүген. Моны кулланыйк, моны онытмыйк. Һәм дә инде асылына күчик иншалла. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, арттырыгыз дүрт әйберне. Хаслатани турудуна бихима раббакум ва хаслатани ла гина лакум анхума. Ике әйб, шушы дүрт әйбердән ди, ике әйберне эшләсәгез ди, Раббыгызны Аллаһ Тәгаләне радый итәрсез, риза булыр сездән Аллаһ Тәгалә ди. Һәм дә ике әйбер үзегез мохтаҗ булган әйберләр ди. فأما الخصلتان اللتان ترضون بهما ربكم فشهادة أن لا إله إلا الله وتستغفرونه. Аллаһ Тәгаләне риза итә торган ике әйбер. Беренчесе. шәһадәт итү ла илаһа иллаллаһ, Аллаһтан башка илаһ юк икәнлеген. Икенчесе вә тәстәгъфируна, истигъфар кылыгыз ди. Ягъни шәһадәтләрегезне арттырыгыз ди һәм дә истигъфарларыгызны арттырыгыз ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Буның белән Раббыгызны ризалыгына ирешерсез. Ва ридвану миналлаһи акбар. Иң бөек әйбер бу дөньяда Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы. Ризалыгына ирештеңме, җәннәтенә дә ирешәсең, дәрәҗәләреңне дә Аллаһ Тәгалә арттырып-арттырып тора. Шәһадәтләрне күбрәк әйтегез. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ тулысынча әйтә аласыз. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһу. Яки ла илаһа иллаллаһ әйтегез. Әстәгъфируллаһ иң кыскасы, истигъфарның иң кыска формасы әстәгъфируллаһ. 70 тапкыр иң азында әйтегез, 100 тапкыр әйтегез. Хәбәрләрдә китерелә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең гөнаһлары була тормыйча да көненә иң азында 70 яки 100 тапкыр истигъфар әйткән. 70 истигъфар белән 700 кимчелек гөнаһ хата каплана, хөрмәтле дин кардәшләрем. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, 70 тапкыр истигъфар итегез, 700 гөнаһ хатагыз капланыр, чөнки иншаллаһ минем өммәтемнән булмас шундый кеше ди, кем көн эчендә 700 гөнаһ кылар дип. Иншаллаһ андый кеше булмас ди. 700 гөнаһ хата бер көндә эшләрлек. Әмма һәр көнне әйтеп торырга кирәк, хөрмәтле дин кардәшләрем. Һәр көнне ул бит артып бара гөнаһлар. Аларны сөртеп бармасаң, кунган кар кебек. Карның инде арта-арта хәтта юлдан йөрмәслек дәрәҗәгә ирешеп була. Шуңа күрә ул карны чистартып торган кебек, гөнаһларны да чистартып торырга кирәк. Арттырып тормагыз аларны. Көн саен 70 тапкыр иң азында. Җайлы тәсбих белән йөзне әйтергә, йөзне иң азында әйтегез, әстәгъфируллаһ диегез. Моның формалары күп. Рабби гфирли ва ли валидайя ва лил муъминина яума якумул хисаб. Ибраһим алейһиссәламның догасын беләбез. Я Раббым, мине гафу ит, әти-әниемне гафу ит, мусульманнарны хисап көннәрендә гафу ит дип. Нинди күркәм сүзләр, хөрмәтле җәмәгать. Рамазан аенда үзебез өчен, әти-әниләребез өчен, бер-беребез өчен шушы истигъфарны кылыйк. Истигъфарның иң күркәмнәреннән хәдисләрдә китерә торган ниндисе? Әстәгъфируллаһаллази ла илаһа илля хуал хаййул кайюм ва атубу илейх. Без моны намаздан соң истигъфарны кылам, мин шушы истигъфарны ни өчен кылам? Чөнки Тирмизи хәдисләрендә дә китерелә. Шушы истигъфарны кылган кешенең диңгез кадәр күп, диңгездәге күбек булган кебек, как пена в море, гөнаһлары булса да, Аллаһ Тәгалә гафу итәр. Хәтта ки олы гөнаһларын да гафу итәр дигән хәбәр бар, хөрмәтле дин кардәшләрем. Шуңа күрә намаздан соң 3 мәртәбә Әстәгъфируллаһаллази ла илаһа илля ху аль-хаййул кайюм ва атубу илейх дигән истигъфарны әйтергә онытмагыз. Бу сөннәтләрдә килә. 3 тапкыр әйтсәң, шушы савапларга ирешәсең иншаллаһ. Шушы истигъфарларны әйтик. Истигъфар күбрәк әйтегез ди. Гөнаһларыбыз күп, хөрмәтле дин кардәшләрем. Шулай ук шәһадәт сүзләрен күбрәк әйтик. Тәсбих алыйк та әйтик, хөрмәтле җәмәгать. Җиңел тәсбихларыбызны кырыегыбызда йөртик. Мондый механиканы яратмыйсыз икән, автомат бар хәзер. Автомат яратмаганнар, мин механика яратам күбрәк, шуңа күрә минем тәсбих кесәдә. Әйтик, хөрмәтле дин кардәшләрем, һәм дә хәдиснең дәвамында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: Ва аммаллатани ла гина лакум анхума фатасалуна Аллаһал җанната ва таузуна бихи минән нар. Һәм дә сез мохтаҗ булган, моңсыз тора алмыйсыз, бындый дога кыла алмыйча тора алмыйсыз дигән сүзләр, догагыз ике әйбер сорагыз ди шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Җәннәтне сорагыз ди күбрәк, һәм дә җәһәннәм утыннан котылуны сорагыз ди. Әгәр дә мөселман кешесе моны сорамый икән, кеше моны сорамый икән, яки ул имансыз, яки ул акылсыз. Икесенең берсе. Чөнки диндә булмаган кешегә ул җәннәттән, җәһәннәмнән хәбәре булмаган кешегә аңа җәннәте дә кирәк түгел, җәһәннәмнән дә ул котылу сорамый. Без исә иманлы, альхамдулилла, һәм дә акыллы булыйк. Ахирәт акылы белән акыллы булыйк. Дөнья акылы һәрберебездә бар. Дөнья өчен ни генә эшләмибез, ни генә укымыйбыз. Әз генә ахирәт өчен дә акылыбызны кабызыйк. Сорыйк Аллаһтан шушы сүзләрне. Ятлыйк шушы сүзләрне, җиңел сүзләр. Нәсәлукал җәннәтә ва нәузу бика минән нар. Бу күплек санда үзебезгә сорыйбыз икән, әсәлукал җәннәтә ва әузу бика минән нар дип сорыйбыз. Я Раббым, миңа җәннәтне насыйп ит, җәһәннәм утларыннан коткар. Күпме мәртәбә бүген шуны сорадык. Менә арабыздан күпме кеше бүген җәннәт сорады. Күпме кеше җәһәннәм утыннан бүген котылыш сорады. Хөрмәтле җәмәгать. Я мөселман була торып шушыларны сорамыйбыз. Әле ураза тоткан мөселманнар да моны сорамый. Бармак белән санап чыгарлык кешедер бүген менә җәннәт сорады Аллаһтан һәм дә җәһәннәмнән котылыш сорады. Шуңа күрә без һәр көнне бит инде таравих намазыннан соң 4 рәкәгатьтән соң кылабыз, зикер кылабыз. Нинди зикер кылабыз? Аллаһ Тәгаләне бөеклибез һәм дә ахырында нинди сүзләр яшерелгән соң, бер тыңлап карагыз шушы сүзләрне. Ла илаһа иллаллаһу настагфируллаһ, нас'алукал җәннәтә ва нa'узу бика миннән нар. Менә дүрт әйбер менә шушы зикердә качырылган. Без аларны кулланабыз. Безгә әйтмәкче булалар, бүген бидгать кыласыз, моны кылмагыз. Акылы булмаган һәм дә үзләре Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән мәхрүм булган кешеләр сезне дә шушыңардан мәхрүм итмәкче булалар, шуңа кылмагыз диләр. Үзләренең тәүфиклары юк әйтергә шушы сүзне, сезгә дә әйтмәгез дип, сезне дә шушыңардан мәхрүм итмәкче булалар. Мин кат-кат әйтәм, мин әйтмим, иллә мәгәр шушы зикер кылынырга тиеш. Иллә мәгәр шушы зикер кылмасагыз, таравихларыгыз кабул булмый, шушыны гына кылыгыз, шушы гына кылылган дип әйтсәм, әйе, бу бидгать булачак. Әмма зикер кылу һәм дә хәдистә хәбәр килде. Дүрт әйберне сорагыз дип хәдистә килә. Бәйхаки хәдис җыентыгында һәм дә башка хәдис җыентыкларында шушы хәдис килә. Безгә әйтәләр, шушы зикерне кылмагыз диләр. Кылыйк, хөрмәтле җәмәгать. Оялмагыз, әйтегез ул зикерләрне. Көн эчендә әйтмисез сез аны, барыбер беләм мин аны, хөрмәтле дин кардәшләрем. Таравихка килеп ичмасам, шушында, шушы таравихта ичмасам, шушыларны әйтик. Арттырыйк шушы сүзләрне. Ла илаһа иллаллаһ шаһадәт сүзләрен әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрикә ләһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ. Астагфируллаһ сүзләре астагфируллаһ аллази ла илаһа илля хуәл хәййул кайюм ва атубу иләйһ. Нәсәлукал җәннәтә ва нәഊзу бика миннән нар. Амин. Аллаһ Тәгалә шушыларны кабул итсен. Дога кылыйк, хөрмәтле җәмәгать. Чөнки хәбәрдә килә, кем дә кем җәннәтне өч мәртәбә сораса дип, җәннәттән хәбәр килер, җәннәт әйтер, я Раббым, насыйп ит миңа шушы кешене дип җәннәт сөйләшер ди. Җәннәт тә, җәһәннәм дә сөйләшә, хөрмәтле җәмәгать, мәгънәви сөйләшүләре бар. Моны инкар итмәгез, моны инкар итүче диннән чыгар. Чөнки хәдисләрдә килә, аяттә дә бар, хөрмәтле дин кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә җәһәннәмне тутырганнан соң кәфирләр белән, мунафиклар белән җәһәннәмнән соралачак, җиттеме сиңа дип, җәһәннәм нәрсә диячәк? Хәл мин мазид. Тагын бармы диячәк. Бармы, я Раббым? Өстә урыным бар әле, тагын бир диеп сорачак. Шуңа күрә җәһәннәм дә сөйләшә, җәннәт тә сөйләшә. Шушы доганы кылганнан соң җәннәтнең бүген ишекләре ачык. Җәннәт Рамадан аенда җәннәт ишекләре ачыла. Һәм дә җәһәннәм бу кешене миңа насыйп итмә дип әйтәчәк, коткар аны миннән диячәк. Кем инде сыгыначак җәһәннәм утларыннан. Аллаһ субхана ва тааля шушы дөньяда һәммәбезгә тулы иман белән ихлас рәвештә гамәл гыйбадәт кылып яшәргә насыйплардан әйләсен. Рамадан аенда уразаларыбызны бер ачлык белән генә түгел, хакыйкый мәгънәви уразалар тотарга һәммәбезгә насыйплардан кылсын. Һәммәбезгә дә җәннәткә ирешергә Аллаһ насыйп итсен, һәм дә җәһәннәм утларыннан һәрберебезне Аллаһ Тәгалә коткарсын.